Мезгил яшьләр үзәгендә ремонт февраль айында башланды. Санаулы вакыт эчендә бина сүтеп җыелды дияргә була. Ремонт яшьләр үзәкләренә капиталь ремонт программасы нигезендә башкарылды. Яңа күлмәк кигән бинага заманча җиһазлар алынды. Кемгәдер озак булгандыр инде ул. Но безнең өчен ул бик тиз үтеп китте. Унлап бригада эшләде. Эшләнде инде. Демонтаж башта ясадык инде. Почти половина әйткәндә түбәгенә калды. Сүтеп бетердек. Эшкә эшләрен инде. Заманча төзергә тырыштык инде проект буенча. Мөслимлеләр, мөслим яшьләре актив булачак, бөтен булган программаларда катнашачакбыз һәм тәртипле, көчле, тату туган илне сөендерә торган, туган илне күтәрә торган яшьләр булып үсәчәкбез дип. Үзәктә ремонт алып барган Таткамун җылсары җәмгыяте прорабы Радик Галиев, реновация архитектор-инженер компаниясе директоры Адель Мәүлетов, проектның баш инженеры Фәнис Гатиатуллин район башлыгының рәхмәт хатларын алды. Яшьләр сәясәтен үстерүдә күп еллык нәтиҗәле хезмәтләре өчен Мезгил яшьләр үзәге директоры Зөлфия Фатыйхова һәм белгеч Эльвира Захидуллина, Форпост оешмасы җитәкчесе Илнур Сабиров, Татарстан Республикасы яшьләр эшләре министрының рәхмәтенә лаек булды. Ул бина менә яшьләр өчен. Менә siz яшьләр монда көн сайын килеп, төрле юнәлешләрдә катнашырга тиешсез. Шуңа күрә сезгә уңышлар, сезгә барыгызга да исәнлек, саулык, сәламәтлек телим. Күп кенә бүлмәләр юк иде. Мастер-класслар үткәрергә бик күп уңайлыклар бирәләр. Мәсәлән, безнең кухняда безнең мастер-класслар үтә. Бизәнү бүлмәсе, ул безнең өчен яңалык, һәм аны яшьләр бик көтеп торганнар. Компьютерный зал бар. Ул яшьләрне инде кызыксындыра. Әлбәттә, шуңа алар бик тартылалар, көтеп торалар иде шушы ачылуны. Бик сөенделәр инде безнең белән мизгел ачылып киткәнгә. Бүген үзәктә күп функцияле ике зал эшли. Зур зал концертлар, утырышлар үткәрү өчен җиһазланган, экран куелган, кече зал яшьләргә адресланган. Биредә кино карарга, дискотекалар үткәрергә була. Мезгил яшьләр үзәге төрле проектлар тәкъдим итә. Алар мәктәп укучыларына һөнәри ориентлашырга ярдәм итә. Шуларның берсе визажист һөнәре белән бәйле. Грим студиясе шул максаттан ясалган. Ризык әзерләү буенча мастер-класслар өчен кухняда бар. Шулай да яшьләрнең иң яраткан урыны киберзал. Биредә берничә уен компьютеры, 3 PlayStation урнаштырылган. Мөслим яшьләре алар бик актив, гомумән, һәм инде менә төрле якларда ул волонтерлык та булса, ул студентлар хезмәт әтртлары да булса, творчество юнәлешендә дә төрле яктан андый мөмкинлекләр караганбыз. Яшьләргә яңа үрләр яуларга һәм туган җиребезгә намуслы хезмәт итәргә ясына хөкүмәт программаларының дәвамлы булуын телибез. Римма Авзалова, Динар Нуруддинов, Мөслим телевидениесе.